Hürmetli rayondaşlar, уңган игенчеләребезнең аяз көннең һәр минутын нәтиҗәле файдалану, көнне төнгә ялгап эшләү нәтиҗәсендә урып җыю эшләренең 50% мәйданда төгәлләнде. Шуны да аерым билгелисе килә, ашлыкның тулай җыймы 73090 тоннага җитте. Һәм әлеге күрсәткеч республикадагы районнар арасында алдынгылыкны били. Афарин Илеш игенчеләре, басу кырларда армый-талмый эшләүче механизаторларыбыз, шоферларыбыз. Бүген сезнең һәр берегезнең кояшлы көннең һәр сәгатен, һәр минутын бушка үткәрмәй шәмләнеп хезмәт салуыгыз. Алтын диңгезен хәтерләткән басуларда комбайн, трактор гөрелтәсен туктатмыйча эшләүгез нәтиҗәсе ул. Алдынгылык турында сүз алып баргач, район буенча игеннәрне тезмәләргә уру, ашлык суктыру, ташу буенча ярышып эшләгән игенчеләребезне мактап телгә алып әйтеп китү урынлы булыр. Игеннәрне тезмәләргә уруда. Урожай ширкәтеннән уңган комбайнчы Илдар Закиров урак башланганнан бирле беренче урынны кулыннан ычкындырмый. Ул бүген Полесье комбайнда 13951 центнер иген урган. Илеш МТС җәмгыятеннән Альберт Камалов икенче, Үзәк МТС предприятиесенең Илеш филиалыннан Булат Миңнуллин өченче, Галимҗан Ганетдинов крестьян фермер хуҗалыгыннан Владислав Дәүләтов 4нче урында. Ашлык суктыруга килгәндә, урожай ширкәте уңганнарны тиңләшердәй комбайнчыларыбыз юк әле. Азат Зарипов, Денис Фазлыев, Инсаф Исламов, Эдуард Ким призлы урыннарны нык тоталар. Афарин егетләр. Ашлык ташуда да урожайларга тиңләшүчеләр юк. 3нче урында баручы Илдар Хәсбиев 1нче урынга күтәрелде. Венер Ганиев 2нче урынга чыкты. Илеш агроҗәмгыятенең Правда производство участогыннан 1нче урында баручы Рәмис Сибатов 3нчегә калды. Урал җәмгыятеннән Тимер Салих Кәримов 4нче урынны җитәкли. Хөрмәтле илне туйдыручылар, рәхмәт сезгә көчле кулларыгыз белән кешелек дөньясын икмәкле итүегез өчен. Сезнең хезмәтегез тик мактауга лаек.